тормышта асыл таштай балкый торган кешеләр. Балаларның иннәренә канат куеп, һәр берсенә тормышта үз урынын табарга булышкан кеше дә укытучы. Сабырлык, тырышлык, белем таләп итә торган һөнәр укытучы хезмәте. Сабый бала тормыш вакытлары арасында югалмасын өчен юл өйрәтеп, хәреф танытучы иң беренче кеше укытучы. Бөек акыл ияләре дә, тиңдәрсез батырлыклар күрсәткән каһарманнар да, ачышлары белән танылган галимнәр, исемнәре халыклар тарихына алтын хәрефләр белән язылган әдәбият, мәдәният, сәнгать әһелләре дә, ил башлыклары да ирешкән уңышлары өчен иң беренче нәүбәттә укытучыларына, остазларына бурычлы. Хөрмәтле безнең укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез, мәктәп директорлары, ветеран укытучыларыбыз, шул күңелдән котлыйм сезне. Безнең һөнәри бәйрәм белән, укытучылар көне белән, бер атнаны көне безнең тәрбиячеләрнең һөнәри көне иде. Шул көн белән шулай сезне котлап китәм. Сезнең һәрберегезгә исәнлек, саулык, иминлек, һәрберегез эшегездән тамып, эшегезне яратып, сау-саламат булып, киләчәктә дә бер команда булып, матур итеп эшләргә язсын. Актаныш мәгариф системасы һәр вакыт инде идеп баручы мәгариф системаларының берсе булды. Мин министр булып эшләгән чорда да, хәзер дә шулай бүгенге көндә бик иҗади, бик үзләре ялламыйча эшли торган халык инде безнең укытучылар, тәрбиячеләр, балалар бакчаларына әйтер идем мин. Инде без анда күрсәттек, дөрестән дә балалар бакчаларына булмаса, мәктәптә генә балаларны әзерләп бетермәгән, шуңа күрә айрасым килмәй бүген балалар бакчаларында, төп мәктәпләрендә дә, база мәктәпләрендә һәм әлбәттә үзебезнең техникумда. Менә без сезнең белән үзебезнең туган телебездә рәхәтләндереп балаларга, балалар бакчаларыннан башлап, махсус орта белемгә кадәр һөнәр биреп чыгара алабыз. Базасы бар, шуны безгә киләчәктә дә эшләргә кирәк, үстерергә кирәк, тулландырырга кирәк, эштәлеген баетырга кирәк, һәм сыйфатын яхшыртырга кирәк. Шуңа күрә бик әйбәт безнең структура барлыкка килде. Шул Кадет мәктәбе республикада әйдәп баручы, анда балаларын күрсәттек без. Коррекцион мәктәп әйдәп баручы республикада 53 мәктәп арасында. Гимназияны әйттем. Булды бит әйме. Техникумны әйттем. Менә алар тоже шулай безнең структурага керә торган мәктәпләр, алар республикада бик матур итеп эшләп килүче мәктәпләр булып торалар бу вакытта. Шуңа күрә хөрмәтле укытучылар, ел нәтиҗәләре буенча без сезнең белән авыз киңәшмәсендә инде тиешле бәяләрне бирдек. Аларга инде минем тукталып торасым килмәй. Хезмәтләрегез бик күп, хезмәт җимешләре дә бик күп. Һәм Алла Тәгалә эшләргә без сезнең белән атласаен җыелып сөйләшеп торабыз. Мин ышанам, исән-имин булып бер команда бит инде тупланып үтеп киләбез без сезнең белән. Бары менә шул директордан тора инде ул шикелле булса да, аның командасыннан тора директор команданы туплай бит инде. Укытучылар барыбер сыйфатны бүген алар бирә бүген көндә. Шуңа күрә бер команда булып эшләгәндә, әле без Алла бирсә, Актанышта үскән яшь буынга әйбәт төрле сыйфатлы белем, хәзерге таләпләренә җавап бирә алырлык белем дип әйтәм мин. Күрәсендә башларын уйлана башлыйсың, бигрәк күп әйбер тора хәзер мәктәптән балалар бакчаларының, бигрәк күп мөмкинлекләр бит балаларның мөмкинлекләре. Аилә бирәлмәй икән монда. Әгәр дә мәктәп бирмәсә, шулай ук җаваплылык күп. Серьезно, сездән үзегездән аңлайсыз инде. Аңламаса аңларга тырышырга кирәк, үзегез сөйләшергә кирәк. Җаваплылык бик күп бигрәк тә безнең мәктәптән, хәзер укытучылардан, тәрбиячеләрдән, шуңа күрә Актаныштагы балалардан әллә кемнәр бу көндә дә чыга, киләчәктә дә чыгачак Алла бирсә. Бары тик без аларга вакытында тиешенчә сәләтен ашып, дөрес юнәлеш бирсәк, без аларны ныклы тормышка сезнең белән аяк бастырачакбыз. Рөхсәт итегез, үзегезнең профессиональ бәйрәм уңаеннан дәүләт бүләкләрен тапшырып битәргә. Россия Федерациясы тәрбия һәм белем бирүнең мактаулы хезмәткәре күкрәге билгесе белән бүләкләнәләр.
Salihova Энже Хавис кызы. Айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле 2нче санлы таныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы. Вали Ахмедова Зәкия Хатмулла кызы, айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүче 2нче санлы таныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең технология укытучысы. Россия Федерациясы Мәгариф һәм фән министры мактау кагазы белән бүләкләнәләр. Валиева Ибрам Фәнис кызы, Актаныш 1нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең химия укытучысы. Абдуллина Миләүшә Мәхсүм кызы, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының тарих һәм җәмгыять белем укытучысы. Әдхамова Кадрия Васим кызы, гомуми үсеш бирүче 7нче балалар бакчасы тәрбиячесе. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Мирсаянова Лүзия Хәбибҗан кызы, Тугалы төп белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Татарстан Республикасы мәгарифтәге казанышлары өчен күбрәк билгесе белән бүләкләнәләр. Әглямова Рошания Марс кызы, айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең инглиз теле укытучысы. Кашапова Гөлүсә Васил кызы, Иске Айман төп белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Мөхәммәтов Ирек Марсель улы, 1нче Актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең физик культура укытучысы. Шәвалиев Дилүс Мирзасалих улы, Аккүз төп белем бирү мәктәбенең математика һәм информатика укытучысы. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Атнагулова Елена Альберт кызы, 1нче Актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең математика укытучысы. Мирзаянова Рәмилә Мөхәммәд Нур кызы, Әтәс төп гомуми белем бирү мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы. Рәшитова Илисә Сәлимҗан кызы, Киров урта гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Тырыш һәм нәтиҗәле хезмәте белән районның мәгариф үсешенә лаеклы өлеш керткәне өчен муниципаль район башлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Алимова Рима Николаевна, гомуми үсеш бирүче 7нче балалар бакчасы тәрбиячесе. Маликов Илназ Фәнис улы, Советлар Союзы Геройы Хәсән Заманов исемендәге Актаныш кадет мәктәп интернатының математика һәм информатика укытучысы. Алләмова Лилия Васип кызы, 1нче Актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы. Имаметдинова Миләүшә Заһирҗан кызы, гомуми үсеш бирүче 1нче балалар бакчасының педагог-психологы. Абдазирова Әлфия Азат кызы, 1нче Актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Һәм Габдуллин Ринат Равил улы, Актаныш технологик техникумы мөгаллиме. Муниципаль район башлыгы рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Әгләмова Розалия Хәмид кызы, Яңа Әлем балалар бакчасы тәрбиячесе. Гыйбадуллина Рәзия Наил кызы, Кашкын төп гомуми белем бирү мәктәбенең география укытучысы. Борбанова Альбина Фәрит кызы, айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең озынайтылган көн тәрбиячесе. Мазнабиева Миләүшә Роберт кызы, гомуми үсеш бирүче 1нче балалар бакчасы тәрбиячесе. Константинова Гүзәл Фәрит кызы, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының технология укытучысы. Шаихова Ланда Жугабин кызы, айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең социаль педагогы.
Mene 5 yıl buya klasi teksti bulgan, mene tatart bilen okutkan Dina apa otura? Onlar mektebinden oluzun, ayıp 4. klastan, biz 4 kayırı başladık. Onlar işte 3 klastan çeşmede okudu. 4'ten alıp 8'ine bitirgençe Dina apa bizden klasi teksti oldu. Bir kişi klasi teksti oldu bizge terbiye verişi, turmuşqa yöneliş verişi. Orta klasi teksti olmasa biz Allah kubayverge erişmeyenler olur. Şuna göre kişinin doğan günü 85 yaş. Şuna göre ruhsat ettik zaten tebriğat ettik. Maşallah, yaşakta da nasip olsun.